Үзләрегенә белгән Билге бар аларның, әнә шундый билге бу. мин дә күреп калдым. Бер дә җиңел түгелдер чын фиси булулар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Кер юу машинасы. Карале, Симка, телевизордан Титаникны күрсәт әле. Син нәрсә, Нолик? Нинди телевизор булсын бу? Бу кер юу машинасы. Чынлапмы? Син кер юу машинасын нәрсә икәнен белмисеңме әллә? Юк, сөйләне. Син шундый әйбәт аңлатасың. Кер юу машинасында зур барабан бар. Аңа пычранган кирне тутырып, кир юу порошогын салалар. Машинаны кабызып җибәргәч, барабан су белән тула. Мотор барабанны әйләндерә, кир аның эчендә бер-берсенә ышкылып әйләнә. Су белән күбеп тукмаларга сеңеп, алардагы пычракны юып чыгара. Кием әнә шулай чистара. Соңыннан барабан артык суны кысып чыгару өчен тагын да тизрәк әйләнә башлый. Менә рәхмәт, Симка. Мин Дим-Димычның әнисе кирне ник телевизорга тыга икән дип аптыраган идем. Син нәрсә, шаяртасыңмы? Күрсәтәм мин сиңа хәзер. Да-да-да-дам. Дим-Димычның әнисе бу. Да-да-да-да-да. Колакчыннар кигән бит ул. Музыкадан башка берни дә ишетми. Да-да-тира-тира-тира-дам. Хәзер порошок сала да, телевизорны кабыза да, икенче сериясын карый башлый. Тагын шаяртасыңмы? Чынлап тәләгә сиңа хәзер. Ай! Нолик, тынычлан. Минем планым бар. Нинди? Ычкындыр моннан. Да-да-да-да-да-да-да-да. Кем бар монда? Эй! Ту-ту-ду. Ту-ту-ду. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. О-о-о-о. А! И! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О-о-о. Папи. О. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, yeah. О. Кер юу машинасы белән сак булырга кирәк. Кызыл белән ак майканы бер юлы юсаң, беләсезме ни буласын? Ак майка мөгаен кызарачак. Юк, ятыннан түгел. Кызыл майка аның белән үз тешен уртаклашачак. Юар алдыннан кисәләрдәге әйберләрне алырга онытмагыз. Ташчыклар, значоклар, чәч каптыргычлар, кадак шөрөпләр киемне генә түгел, машинаны да ватарга мөмкин. Ярый әле кадак кына булса, кайвакыт кер юу машинасына плеер яки кисә телефоннарда эләгә. Юганнан соң алар әлбәттә чистара, ләкин ни өчендер бүтән эшләргә теләмиләр. Тагын шунысы, кер юу машинасында йорт җәнлекләрен юарга кирәкми. Бу аларга һич шиксез ошамаячак. Ту-ту-ду-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Беләсеңме, Симка, мине әле бер тапкыр да юганнары юк. Әйдәле, Нолик, китик без моннан. Тизрәк бул әйдә. Хух! Булды! Киттек моннан. Кусачка ничек? Нәрсә кусачка? Юлсын бераз, игелеклерәк булыр. Тынчыгачак бит ул. Юк, бездән генә булмый. Дим-Димычның әнисен чакырырга кирәк. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бер, ике, тукта. Нәрсә? Ул күчте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-да-да-да-да-да-да. Ла-ла. Әйдә,
Нәрсе бу? Ай Аллам. Мені мискінім күшігім. Нешік леттің сен анда? Қазір сеңа сүлге алып келем. Нәрсе, усал жанвар. Біз сені өлімнен құтқардық. Қазір дос ма енді? Ай! Нолик, ол бізге бары бір шат түгіл. Не істейбізсің? План шулық. Ышқындық мұндан. Мультипликацион фильм халқыбыз мирасы студиясында тәржіме етілді. Кім нәрсе